Ике бала әнисе Миләүшә Сафиуллина парк янәшәсендәге урамда яши. Һавасуларга һәр чак бирегә чыгабыз ди ул. Кызы Айсылу мондагы тренажерларны санап карый башлаган. Берәр елдан бала арбасында йоклап ятучы сабые да аңа кушылыр дип уйлый. Мондай үзгәрешләр өчен без бик куанып күзәтәбез инде бу үзгәрешләрне. Менә кичкенә балалар уйнарга да яңа урыннар булса, без тагын да шат булыр идек. Спорт белән шөгыльләнер өчен дә балаларга тагын яңа инвентарлар куйсалар, бик шат булыр идек без. Спорт паркы төрле яшьтәге балалар ихтыяҗын исәпкә алып ясалган, тик әлегә барысын да канәгатьләндерерлек түгел. Әйтик, үсмерләр өчен заманча җиһазлары, уңайлы бәдрәфләре, эссе чакта кояштан качар өчен түбә астындагы павильоннары җитеп бетми. Икенче чират реконструкция барышында булар барысы да ясалыр дип көтелә. На сегодняшний день выполнено. Бүгенге көнгә брусчатка җәеләчәк юлга бордюрлар кую эше 80%ка башкарылган. Брусчатка өчен бетон түшәлгән. Яктырткычлар белән баганалар куяр өчен траншеялар казылган. Без памп-трек, батутлар кебек кече архитектур формалары өчен мәйданчыклар әзерлибез. Паркта баручы эшләрне район башлыгы да карады. Һәр этапта башкарылучы төзелешкә үз тәкъдимнәрен кертте. Нурлатлылар аеруча балалар өчен биредә күңелле һәм куркынычсыз булырга тиеш. Алмаз Әхмәтшин күчмә киңәшмәдә катнашкан җитәкчеләрне шуңа өндәде. Шул ук таләп капиталь ремонтланучы Шишмәкәй балалар бакчасына, диварлардагы санитар бүлмәләрдәге төсләргә, мәктәпкәчә учреждениенең тирә-ягын төзекләндерүгә аерым игътибар бирергә. Капитальный ремонт инде бүген 70-75%ка эшләр төгәлләнгән. Хәзер инде монда калды отделка эшләре, бу инде плитка ябыштыру, түбәдәге Армстронг плиткаларын куеп бетерү һәм стеналарны инде буяп чыгу эшләре. Төшке якта инде монда благоустройство эшләренә килгәндә, алар булачак инде койма алыштыру по периметру, коймалар бүген инде алынган. Хәзер инде шушы якын арада ул эшләр тоже башланачак. Кояшкай балалар бакчасында капиталь ремонтның 90% тәмам. Нигездә тирә-якны, коймаларны тәртипкә китерү эшләре калган. Бакча территориясендәге биек агачлар киселгән. Алар рәссам ярдәме белән әкият геройларына әйләнәчәк. Бакча хезмәткәрләре төзелеш эшләре тәмамланган бүлмәләрне җыештыра, тиздән җиһазлар урнаштыру эшләре башланачак.